Ә, менә бу сабыйлардан башлап җибәрсә, бигрәк яхшы видео була инде ул. Минем темада бит якын шул. Иван, не помнящий родства, дип урыс әйтә. Урыс халкында бар шундый мәкаль, нәрсәме, әйтем. Алар ничектер бер әзрәк нәфрәт тудыра. Кем нәселен белми, мәсәлән, ул революция кадәр чыккан әйтем инде. Шуңа карамастан, советлар чорында алдан кулландылар. Шуны әйтәсе килә. Ул бит менә һәркайсы хәзер менә шәҗәрә, шәҗәрә ул гарәп теленнән агач дигән. Урысча генеалогическое древо. Хәзер модага керде инде, һәркайсы шәҗәрә дип төзеп әйтә. Мәсәлән, мин таныш бер ясый, 25 меңгә ясыйдыр, хәтта ничә буынны. Ә без аны былай да беләдек, бер 80 елларда уртасында мин бер абыем каяндыр тапкан әни яктан 14 буын, 14 буын Татарстан Казан губерниясенә килеп урнашкач, аны Елизавета патша мы әллә Екатерина патша әби күчергәнме аларны, шул әби патша шул якларга. Шуңа күрә шул 14 буын. Шунда мин игътибар иткән идем, ул абыем әйтә, бу әллә бер икенче, икенчесе казакмы әллә, мин казак исемле ди. Мин әйтәм, ул минемчә килеп урнашкач, дуслашып киткән дә казаклар белән. Шуннан соң инде дусы булган, тамыр булгандыр, бер нәрсә булган инде. Шуңа күрә инде ни, ул аны инде исеме кушкан дусының шул булгандыр инде. Шундый хәл мин әйтәм. Менә мәктәп бу монда. Ни, шуңа күрә әле башта теге фейк, теге бар бит хайпануть дип аңлыйсыз инде ул терминологияне. Литовских, из литовс татар дип Голливудта эшләгән бер тамырлары татар булган. Аны инде хатта нидә дә икән, Википедиядә бар икән, шул язган дөрес ул хак ди сүзләр икән. Шулай әйтәсе килә, тотыналар менә шундый-шундый. Ә менә шул яри ул нәселен бераз искә алып ниткәннәр. Ә бездә менә шулай бүтән халык арасына барса тырышалар инде югалырга теге ни әйтәләр бит хамелеон ди төсен төсен үзгәртә имеш ди. Шул кайда тора мәсәлән, нинди шартта, урысча әйтмешли, в каких условиях, нидә табигатьтә үзгәрә шул төсе, шуңа күрә аны игътибар итмәсеннәр дип. Минем хәтта туганнарым Одессада, бу бик яманлап әйтәсе килми, кунакчыл ягыннан бигрәк тә берсен алар гаиләсен. Ике атна, өч атна ятадыр. Ә менә бардык бер бәйрәмдә шул теге аларның шәһәр көне мәсәлән. Мин анда мин әйтәм, мин түбәтәй киям. Абый мәрхүм инде кызганычка каршы әйтә, юк, ярамый. Мин әйтәм, каршыларса, мин аны Татарстан байрагында хатта эләм, ни, җилкәмә. Яр алайса түбәтәй ки. Шуннан биедем. Ул тик син бомжлар белән биедең ди. Одессада беләсезме, җәмәгать, кем белән биесә дә берсе әйтми менә син. Бездә ул менә ярамый ничектер. Анда нәрсәсе бар аны? Шатланалар бәрде, бәйрәм дип. Урамда киләсең, теләсә кем сөйләшәсең. Татар икән беләләр, бик алай нитмиләр. Исе китми, нитмиләр инде. Мин хатта теге җиңгимә әйткән, шулай ди берсе, бездә ярамый шулай нәрсә дип. Мин базарда барсам, әрмән хатын утыра, телефонын әрмәнчә сөйләшеп утыра. Яһудлар китеп бара, теге пейсы, пейсы, ниләре салбырап тора. Анда берсе нитми, мәсәлән. Вот. Түбәтәй киеп килдем юл буена. Җиңги, өлкән абыемның җиңгисе миңа имеш орышты. Ник син татарлыгын күрсәтәсең? Мин әйтәм, әнә кара, теге Куликово поле дигән, шуна мин теге ниләр, нәрсә дип әйтәләр әле? Сувенирлар сатып торган ханым белән сөйләшкән идем. Шулай-шулай мин әйтәм, менә җиңги миңа бәйләнә. Кия бир теләсә нәрсә түбәтәем, бездә ди бер кеше игътибар итми, бездә карамыйлар ул нәрсә милләтенә, нәрсә ди, ничек нитсәң дә. Әйе, хак сүз. Мин аны хатта телефоннан кычкырып татарча сөйләштем. Кайда кердем, бер сүз миңа бер сүз әйтмәде, кырын карамады. Шуны әйтәсе килә, ул менә без нәселдән килгән шул үзебез артык күпертәбез дә. Теге бакчада эшләгәндә өлкән абыем белән татарча сөйләп башлаган идем. Куркып-куркып теге күрше, күршедәге теге огородта күршесенә карап. Кара, кара, ярамый, ярамый. Автобуста китеп барам, татарча бер сүз кулланган идем, ялгыш. Шул тотынды куркак, шул куркак ул теге әти шикелле куркак, шуңа әти сакланып калган ул Сталин чорында куркак булган күрә. Бу да куркып, нитеп, исемен үзгәртеп, Әхмәт Гәрәйне Алексей дип. Вот, вакытында мин хат э, язганда әти исеменнән мин яздым үзем турында, имеш, э, как будто мин хатын мин яздым бит. Әти әйтеп торды. Шуннан үзем фикерне, әтием фикер шикелле яздым. Менә энең әйтә, имеш, милләтен саткан дип. Ул инде соңгыдан э, җавап биргән имеш. Теге телне э, исемен үзгәрткәч, э, имеш язган, ул миңа ул улга сыновья годится дип урысча язган инде тәрҗемә итеп башым катып ватып тора инде баш ватып. Шуннан мин болай әйттем инде урысча әйтмешли в устной форме. Бәлки По годам да, а по уму нет дидем. Анда аңларга була инде. Анда мин күрдем музейда бер татар, хатта җитәкче булган, эчке эшләр идарәсенең җитәкчесе музейда күрсәттеләр. Бер дә исемен үзгәртмәгән. Бу Әхмәт дип калдырса ярар, мәсәлән. Вот, шуны әйтәсе килә. Нәселебезне шулай яшереп, нитеп, мәсәлән, ул нәселебезне белән кызыксынмыйча, менә хакмы, дөресме ул юлмы, әйтәсем килә. Э, кемгә син ошыйсың менә? Кемгә яхшы атлы буласың килә? Кемгә яхшы атлы буласың? Теге әйтәләр ие, сегодня он играет джаз, а завтра родину продаст. Шул шикелле алар ни бүген милләтеңне сатасың, иртәгә нәрсәсен сатасың. Сине нәрсә килеп бугазыннан тотып татарлыгыңны күрсәтмә дип торалармы? Минем укыган чакта урыс кызлары, яри инде бездә бер халык имеш, совет халкы. Мин әйтәм, ә кайда язган ул халык бер телдә сөйләшергә тиеш? Ничә булды яһүди малайлар, кызлары? Күп икән алар, яшереп тордылар. Чуаш малае, тагы нинди милләт кешеләре вәкилләре булды. Шунда бит үз телендә бер җырлап, бер биеп куйса бит күңелле бит. Безгә бит анда тыеп тормадылар. Катгый рәвештә. Ник алар шулай нитеп тордылар? Белмим менә. Ул нәсел дигән, токым дигән, мәсәлән, казакта мәсәлән ру дигән, әйе. Мин теге племянница инде Немира дип әйтәләр. Казакка чыкты, тегесе казакка чыкты инде, анын малайларына сорыйм, руң ни? Ул мазаклап миңа ру ни майлы ру дип мазаклап әйтә. Шуны әйтәсем килә. Ул бит элек тә булган татарда кайсы токым, мин мәсәлән бер әнинең үскән, мәрхүм әни үскән авылына барган идем, анда әйтте бит, Линауский дигән 60% татар. Берсе мине утыр дип арбага утыртты башта. Шуннан китеп барабыз. Төш ди. Син ди, әйтте инде фамилияләрен, шуның токымыннан ди. Э, мин әйтәм, юк, шуның токымнары да әйтмәде мин аңа. Шунда калдым көлеп шуны, шуның токымына. Мин анда безнең токымда калмады инде, мин апам инде килеп бер вакытта кияү белән урнашты да, шанс китеп калды инде. Ә, ә, безнең әнинең атасы э, имам, има, э, Ишан хәзрәт кешеләрен дәвалаган Кашпировский шикелле. Аны шунда җирләгәннәр инде. Әбиебез дә шунда җирләнгән инде. Вот. Нәселне белергә кирәк. Токымны белергә кирәк. Берничә буынны белергә кирәк. Бер-беребезне шунда бәлки э, ничектер кызыксынырга кирәк э, тарихыбыз белән. Кайсы вакытта килгән бабаларыбыз бу җиргә урнашкан? Чөнки татарлар дисперсный ди. Рәсәйме, бөтен республика, дәүләтләр күләмендә таралган татарлар. Һәммәсенә белергә кирәк. Кайсы яктан килгән, кайда тамырлары? Без үзебезне хөрмәт итмәгәч, ник без бүтән халыклардан хөрмәт көтеп торабыз, өметләнеп. Әгәр дә сез үзегезне, бабаларыгызны хөрмәт итмәгәч, безгә нинди хөрмәт булачак? Ул сорый, кайсы яктан бабаларыгыз? Ә сез нәрсә җавап бирәсез? Менә безнең, мәсәлән, бабабыз, бабаебыз Исрафил бабай, казак дусы булган, тамыр дигән. Без шуны, мәсәлән, беләбез. Мәсәлән, ул тик руын белергә кирәк. Шундый рудан дип, Казахстанга барасың, Алла бирсә, әйтәсең, фәлән-фәлән рудан минем тамыр, минем бабаем дип. Ул сиңа икенче төрле карый, кунак итә, чәй эчертә, ачык карый, ачык йөзле. Белергә кирәк, бүтән халыктан карт калмаска кирәк, җәмәгать. Ата-бабаларыбызны белмәгәч, бу нинди без татар? Татар исемен алып ташлагыз. Бүтән милләтне нитегез. Мазаклап әйтим дигән, хәзер әйтәләр, милләт ара э, мәсьәләне кузгалта дип. Юк. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз.